Selam dostlarыбыз, ijod suyushi tomoshachilarimiz. Bugun shinba yulduzlik mezgillari sizning bilan birga. Ham topshiruvimiz uyda qolik formatida. Ishonam, siz hozir teleekranlar qarshisida. Eshitасizmi, men shig'ir yo'llari bilan siylasha boshladim. Bilasizmi nima uchun? Chunki sog'indira. Ko'ngil sog'ina, do'stlarni sog'ina, ijodni sog'ina. Mana o'ylab qina qarag'iz. Bir-biringni ko'rib, ko'zga ko'z qarashib, yilmayulardan, nozli so'zlardan, jili quchoqlardan da ko'ngilliroq, yaxshiroq ayber bormikan bu dunyoda? Yo'q. Hozir biz uyda o'tiramiz. Bir-birimizni sog'inamiz. Shulayda do'stlar, biz qo'llarimizni tushirmaymiz. Ham ko'ngilda umid yashaydi. Biz ishonamiz. Barisi da yaxshi bo'luvina ishonamiz. Do'stlar, yulduzlik mezgillari topshiruvi o'zining ishin boshlarga azir, sizda azir ekan, olg'a tarixga yo'l tuting. Bugungi topshiruvda, uyda qolik formatidagi topshiruvda biz sizni do'stlar biyu dunyosida o'zin bog'liq etib his etuvchi giroyimiz bilan tanishtirashamiz. Ul yosh bo'luvina qaramasdan bugungi kunda endi zo'r turkum yetakchisi. O'zi albatta to'p bilim olib hozirgi kunda yashay, ham shulay yosh bolalarda biyuga qarata muhabbat o'stira. Ondan da boshqa ul Созвездие yulduzlik festivalining qatnashuvchisi. Aydagiz onun bilan yaqinroq tanishik. Maksim Apraksin, Almat shahari freestyle biyu turkumi yetakchisi. Do'stlar, biz bugungi kunda uyda bo'lg'ach, studiyamizda uyda bo'lg'ach, Maksimda uyda bo'lib, biz onun bilan nishik ilmtaga kira olamiz? Albatta shaltiratib. Aydagiz, shaltiratik Maksimga. Hozirlanamiz. Olashaq. Alo Maksim? Esenmisiz? Sizni yulduzlik mezgillari topshiruvi bir şey. Привет. Esenmisiz? Maksim, söylab beraylik, sen vaqtingni karantinda nechik o'tkazasың? Dürüsün aytkanda bek qiziq. Birda kutmaganda kelib chiqdi bu hal. Karantin bizni kuchliroq ita. Menigina tugul, mening oilamni da, mening biyu kollektivimni da. Biz ishlar uchun yangi choralar topamiz. Jingil vaqt tugul albatta. Teng hozir birinchi planga eng ahamiyatli bizda bo'lgan sifatlar chiqa. Ham bu bizning uchun albatta bek qadrli. Amina distansion ravishda anladim, endi shug'ullanasiz turkumingiz bilan. Natijasi bormi? Mana bolalar uyda, sen uyda, nechikroq o'ta birga shug'ullanu? Distansion ravishda o'qituv biz menga azir tugul edik. Lekin bugun dunyoda butun Rossiyada sifrovizatsiya bek kuchli keng o'rin olib tura. Shunga ko'ra bizga ishlarga gina to'g'ri kela. Ayrim programmalar yordamida biz darslarni olib boramiz. Darslar praktik ham teoretik ravishda o'tkaziladi. Hatto mening bolalarim o'z-o'zlarini jyuri a'zolari ravishida sinab qaraylar. Biz postanovkalarni qaraymiz, xatolar ustida ishlaymiz. Bir-birimizga kengashlar beramiz. Praktik ravishda biz shulay yo'q internet orqali birgalashamiz, ham ishlaymiz. Biz menga egalanmagan, bizga og'ir, lekin formani yo'qotmas uchun bizdan kelganini biz borisida ishlarga tirishamiz. Chunki g'alati turmushga aylanib qaytgach, biz formada bo'lib, kutib olgan festivalimizning Созвездие yulduzlik superfinalina hozirlanirga tegish. Самые реченьки, да поближе к ней. У меня родимые доводы есть веские, что на свете нету их жарче и родней. Ах, баня, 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 малиновый ты жар,
березовый духмяный, да веничек пропарь. Ах, Ваня, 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 ты добрая маманя, ах, русская ты, Ваня, да разгони печаль, ах, русская ты, Ваня, да разгони печаль. Турецкие, финские да шведские, наши баньки русские, бревнышко к бревну. Курские, смоленские, баньки деревенские, затопи родимую, жар подай. А ну! Ах, Ваня, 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 малиновый ты жар, березовый духмяный, да веничек пропарь. Ах, Ваня, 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 ты добрая маманя, ах, русская ты, Ваня, да разгони печаль, ах, русская ты, Ваня, да разгони печаль. Не ругай меня, маманя, не ругай меня, родня, так меня отмыли в бане, не узнаете. Малиновый ты жар, березовый духмяный, да веничек пропарь. Ах, Ваня, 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 ты добрая маманя, ах, русская ты, Ваня, да разгони печаль, ах, русская ты, Ваня, да разгони печаль. Ах, Ваня, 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 малиновый ты жар, березовый духмяный, да веничек пропарь. Ах, Ваня, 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 ты добрая маманя, ах, русская ты, Ваня, да разгони печаль, ах, русская ты, Ваня, да разгони печаль. Максим, менә син яшь җитәкче, яшь педагог. Син зур бию төркеме җитәкчесе. Ничек килдең син моңа? Ничек таптың үзеңне биюдә? Үзең турында берничә җөмлә сөйләп бир әле. В детстве я смотрел все федеральные Бала каналы. чагымда мин бар федераль каналларны карый идем. Һәм бер бию төркеменә күзем төште. Аларның бергәләп эшләгәннәренә сокланып, минем дә биюче буласым килде. Аннан соң мин әтигәниемне мине берәр бию төркеменә бирергә сорадым. Җиңел түгел иде. Минем өчен ул аерым тормыш юлы иде. Мине күрсеннәр өчен бик тырыштым. Һәм мин җитәкчеләрнең үз укучыларына булган җылылыкны тоя башладым, ярдәмчелекне. Миндә хыял уты кабынды. Мин дә үземнең бию империясын булдырырга тиешмен. Һәм 2013 елның 15 апрелендә мин үземнең бию проектымны оештырдым. Соңрак ул зур фристайл эстрада бию студиясенә әверелде. Бүгенге көндә студиядә 5 яшьтән алып 50 яшькә кадәр шөгыльләнүчеләр, 150-дән артык кеше, педагоглар эшли. Һәм менә бүгенге көнгә минем төп хыялым ул куйган максатларга ирешү, бернигә карамастан. Һәм шәһәребез җитәкчелеге, Татнефть компаниясе күрсәткән ярдәмчелек безне көчлерәк итә. Әле без бергәләп куйган максатларга ирешергә телибез. Бу бик шәп. Бик яхшы, Максим. Ә менә минем исемдә син үзең дә Созвездие йолдызлык фестивалендә катнаштың. Шуның турында сөйләп бир әле әзрәк. Спасибо. Рәхмәт. Да, действительно, наверное, Әйе, чынлап та бу йолдызлык фестивале әле башланганда гына мин көтеп алган беренче урын дипломнарын кулга тоткан малай кызларның эмоцияләрен күзәтеп тордым. Алар шундый бәхетле балалар. Татарстанда иң бәхетлеләре. Һәм мин дә катнашу хыялы белән янып киттем. Конференция буларак. 2015 елда мин беренче тапкыр чыктым. Минем җитәкчем юк иде. Мин үземә педагог вазыйфасын алдым. Әлбәттә, конференц номинациясенең югары группасында катнашучылардан мөстәкыйль рәвештә күп эшләү таләп ителә. Чөнки сүзләрне дә әзерләргә кирәк, сәхнәдә төрле ситуацияләрдән чыга белергә дә кирәк. Һәм 2015 ел минем өчен иң уңышлы ел иде. Минем хыялым чынга ашты.
Мин Уникс сәхнәсендә басып торам. Ишетәм, Максим Апраксин, беренче урын. Минем өчен бу үзем өстемнән тагын бер җиңү булды. И далее я начал выставлять свой коллектив. Аннан соң мин үз төркемемне конкурска чыгара башладым. За кулисами, в зале, переживаю так Тик же, барыбер мин сәхнә артында басып торганда да сәхнәдә кебек дулкынланам. Бу әйтеп бетергесез кичерешләр. Аларны һәрбер кеше тыя алырга тиеш. Чөнки без күп. И неважно, в коллективе ты, неважно, руководитель. Җитәкчеме син, катнашучымы, барыбер. Сәхнәдә яшәгән секундлар, дулкынлану хисләре, балалар өчен борчылулар, ул синең өчен өстәмә тәҗрибә. Үз-үзеңә ышану. Благодаря этому фестивалю. Сез, Максим, әйтеп үттем инде, зур төркем җитәкчесе. Менә Созвездие йолдызлык сәхнәсенә төркем белән беренче адымыгызны хәтерлисезме сез? Нинди чыгыш иде, нинди бию иде, ничек әзерләндегез? Шуның турында да тамашачыларыбызга сөйләп бирегез әле. Наш первый выход. Freestyle Bio студиясе белән беренче чыгышыбыз 2014 елда Альметьевск шәһәрендә үтүче зональ этапта булды. Без жюри әгъзаларына 2 бию тәкъдим иттек. Алар хип-хоп юнәлешендә иделәр, ләкин кызганычка каршы без гала концертка кадәр уза алмадык. Ләкин жюриның дөрес киңәшләре, Йолдызлык фестивале башкарма дирекциясенең булышлыгы безгә нәрсә өстендә эшләргә кирәк икәнен билгеләде. Һәм 1 елдан соң 2015 елда Ознакай шәһәрендә без яңа постановкалар күрсәттек. Һәм мактаулы 3нче урынга лаек булдык. Гала концертта «Добро пожаловать в Россию» бию белән чыгыш ясадык. Welcome to Russia номеры белән.
набирались опыта. Һәм алга тәҗрибә туплап, нәрсә өстендә эшләргә кирәк икәнен аңлый башладык, чөнки Йолдызлык фестиваленең аерма форматы, эстрада форматы. Монда нәрсә генә эшләп булмый. Стилизациядә бу эстрада, заманча юнәлеш. Һәм бүгенге көндә мин төгәл әйтә алам. Без фестивальнең ел саен катнашучы төркемнәре арасында түземсезлек белән көтеп торучы төркемнәр. Катнашучылар арасында лаеклы урын алып торабыз. Һәм узган елда без Кырымда чыгыш ясадык. Без Кырымда узучы җәйге иҗади сменада катнаштык. Һәм Кырым халкын үз иҗатыбыз белән без шаккатырдык. Кадерле дуслар, белгәнегезчә Максим Апраксин бүгенге тапшыруыбызның герое, ул яшь җитәкче, фристайл бию төркеменең җитәкчесе. Һәм менә шулай итеп сорау туа. Максим, сез безне ишетәсезме? Максим, менә сез яшь педагог буларак бер сәхнәдә инде үзләрен күп еллар дәвамында күрсәткән педагоглар белән көч сынашасыз. Ничегрәк үтә ул? Үзегезне ничек хис итәсез? Авырмы, җиңелме? Көрәш барамы? Яисә дус татулык беренче очракта торамы? Нәрсә әйтә аласыз моның турында? Чувствуешь себя с такими людьми, которые Күп еллар хореография белән шөгыльләнүче кешеләр белән, профессорлар, атказанган мәдәният хезмәткәрләре белән янәшә торганда, беренче вакытны җиңел түгел иде. Еще раз хочу сказать о том, что если ты Ләкин минем тагын бер әйтәсем килә. Максат куйдың икән, аңа ирешергә кирәк. Бернигә карамастан. Сәхнәдә очраган метрлар, хореографиягә осталыкларын, тәҗрибәләрен күп еллар кертә баручылар. Алар үзләре турында гына уйламыйлар. Алар яшь буынга, яшь педагогларга ярдәм күрсәтәләр. Беренче адымнарында ялгышкан педагогларга дөрес юл күрсәтәләр. Камиллеккә ирешергә ярдәм итәләр. Чөнки камиллеккә чикләр юк. Аларның ярдәме, яхшы мөнәсәбәтләре, фестиваль кысаларында булган безнең белән аралашу, тәҗрибә алышу өчен ярдәм итүче, ялгышларны табарга, үсәргә ярдәм итүче, мастер-класслар. Бу барысы да без яшь педагогларга иҗат белән шөгыльләнергә ишекләр ача. Тәҗрибәне, тагын бер кабатлыйм, безгә бирелгән тәҗрибәне без тормышка ашырабыз. Без аның өстендә эшлибез. Алдагы тормышта яшь педагоглар гына булып калмасын өчен, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәрләре булсын өчен. Амин, шулай булсын, biz дә шуны теләп торабыз. Бик зур рәхмәт сезгә, Максим, әңгәмә өчен. Алга таба дәвам итәбез. Рәхмәт. Тапшыруыбызны.
нәтижеләрегез бар, эшлисез, көн сайын тырыша. Әменә номерларны куйганда, биюләрне куйганда илһам каян аласыз? Над созданием наших творческих номеров работает целая большая команда. Безнең композициялар үстендә, номерларны тудыру үстендә зур команда эшли. Мин сәнгать җитәкчесе буларак үзем генә түгел, бездә шулай ук костюмнар рәсемнәрен, эскизларны ясаучылар бар. Шул матурлыкны чынга ашыручы ателье бар, аранжировщиклар, алар трекларны катнаштыралар, саунд дизайн ясыйлар. Шулай ук аерым көйләр дә язалар. Бу бүгенге көндә бик мөһим. Без постановщикларны да, мастер-класслар уздыручы, безгә яңа баз бирүче кешеләрне чакырабыз. Менә шул зур фикердәшләр командасы белән без продукт чыгарабыз. Сүздә юк, ул мавыктыргыч булмаска да мөмкин. Ләкин без тормышыбызның бию сәнгате аркылы акканын аңлыйбыз. Сәхнәдә үзең була алу сәнгате аркылы. Нәрсә турында, кайчан булган хәлне биегәнне аңлау ул бик мөһим. Бик зур рәхмәт. Әменә Созвездие Йолдызлык фестивалендә иң якты чыгышыгыз буларак нинди биюне атар идегез сез? Одним из наших ярких номеров в нашей копилке, я считаю, это Безнең бию копилкасында иң якты бию дип мин забавное ателье биюен саныйм. Без аны Лениногорск шәһәрендә зональ этапта башкардык. Аннан соң пирамидада биедек. Бу бик ачык, якты бию. Бу номерда тормышта һәркем белән була торган хәл чакылыш тапты. Яшь кыз ательега килә, сайлый башлый. Аңа ярдәмгә хезмәткәрләр киләләр. Ничек, нәрсәне сайларга ярдәм итәләр? Бүгенге көндә нинди яңалыклар барын күрсәтәләр. Бу бию уемда 40 минут эчендә барлыкка килде. Мин залга кердем, һәм без балалар белән 40 минут эчендә биюне барлыкка китердек. Авыр була, айлар буе, еллар буе биюләрне куябыз. Бу юлы илһам килгәндер. 40 минут эчендә тулысынча номерны куя алгач. Һәм ул бүгенге көндә иң күркәм номерларның берсе булып тора. Моның турында Йолдызлык фестивалендә генә түгел, бөтен Россия һәм халыкара конкурсларда җиңгән чакта әйтәләр. Әйдәгез, Максим, без шул биюне карап үтик әле. Бәлкем, тамашачылар да ул биюгә карап, үзләрен күз алдына китерә алырлар. Чөнки хатын-кызлар өчен бигрәк тә бу тема бик якын. Әйдәгез, карап.
танца «Свободный стиль Альметьевск». Менә хәзерге биюне карап, үземне дә күз алдыма китердем, чөнки урамга чыга алмаган вакытта, хәзерге вакытта өйдә теге машинасы булса бик яхшы булыр иде. Теге дә берсәң, тагын да яхшырак. Менә шушы вакытта кулларны төшермәскә нәрсә ярдәм итә сезгә? Я думаю, что самое плохое заканчивается, а самое Минемчә, лучшее нас иң ждет начар только вакыт впереди. тәмамлана. Иң яхшы мизгелләр безне алда көтә. Һәм бу зур созвездие йолдызлык фестивале ярдәме белән безне барыбызны, балаларны, педагогларны берләштерүче бу зур хәрәкәт ярдәме белән без аралаша, бер-беребезгә ярдәм итә алабыз. Зональ гала концертларны караганда без бер-беребез өчен борчылабыз. Менә шул зур гаилә, ярдәмчелек, башкарма дирекциясенең мәхәббәте, безне берләштергән зур команда бүгенге көндә. Бу җиңел булмаган вакытта безне күпкә көчлерәк, ышанычлырак, дус тату итә. Әйе, җиңел түгел. Алгы урынга дуслык, мәхәббәт, хөрмәт, бер-береңә аңлаешлы караш чыга. Һәм без көчле кешеләр, без иҗат кешеләре. Иҗатка мәхәббәтебезне саклап кала алучы кешеләр. Бу ел бөек җиңүнең 75 еллыгына багышланган. Һәм без бу датага багышланган Созвездие йолдызлык фестиваленә әзерләгән биюләрне күрсәтәчәкбез бөтен республикабызга. Зур гаиләбез бергә пирамидада җыелачак. Без очрашачакбыз. Без бу мизгелне түземсезлек белән көтәбез. Иң мөһиме дөньяда мәхәббәт булсын. Чөнки мәхәббәт безне көчле итә. Шуннан да Максим, менә сезне тыңлап, безнең күңелләрдә өмет яши. Һәм өмет, мәхәббәт, дуслык хисләре безгә кулларны төшермәскә ярдәм итә. Шундый фикергә килдем мин сезне тыңлап. Һәм инде әлбәттә тамашачылар да безгә бүген карап, әлбәттә алдагы тормышның матур, ямьле һәм күңелле булуына ышаналардыр дип өметләнеп калабыз. Дуслар, шуның белән тапшыруыбыз ахырына якынлаша. Без сезгә исәнлек, саулык теләп, сау булашабыз. Максим да сезнең белән сау булаша. Сау булыгыз. Помаши рукой, Макс. Бик зур рәхмәт.